Барыгызга да сәламәтлек теләп, дәвам итәбез. Шушы көннәрдә инвалидлар декадасы башланып китте. Тормыш сынаулары каршында югалып калмыйча, мөмкинлекләре шикләнгән булса да, алар тулы канлы тормыш белән яшәргә тырышалар. Озак еллар буе Казанда сукырлар өчен аудиокитаплар белән бай булган китапханә эшләп килә. Сукырлар китапханәсе фондларында 300 меңнән артык китап исәпләнә һәм ел сайын 4 меңгә якын кешегә хезмәт күрсәтелә. Биредә уңайлы шартлар тудыру юлы белән үз укучыларын иҗтимагый социаль тормышта катнаштыруга өстенлек бирелә. Biz konцерт алып барып үткәрәбез. Аннары безнең биленгән ул соңрак казына булыр. Интеллектуальный игра берничә команда булып, алар уйныйлар инде сукырлар. Тагы мастер-класслар үткәрәчәкбез әле. Тифло средстволар буенча безнең специалистлар бар. Алар силләр ничек уңышлырак ясарга, ничек пешерергә, җөргә дигәндәй. Китапханәнең уку залында күңел җылысы концерты игелек билгесе астында дип аталган күргәзмә ярминкә уздырылды. Моннан тыш китапханәнең үзендә һәм аның филиалларында аудио китап тыңлаулардан тыш кызыклы әңгәмә, мәгълүмат сәгатьләре, остаханәләр, интеллектуаль уеннар, концертлар, махсус спектакльләр оештырыла. Үзләре килә алмаучы сәламәтлеге шикле кешеләр өчен хәтта интернет аша онлайн чаралар да үткәрелә. Декабрь башында гына түгел, эшчәнлегебез ел буе дәвам итә ди методик бүлек мөдире Гөлүсә Закирова. Без ел буе күрмәүчеләрнең шулай безнең китап укучыларыбызның инде мәнфәгатьләрен кайгыртабыз. Менә быел башка еллардан аермалы буларак күргәзмә ярминкә эшли, башка елларда ул булмыйдыр. Менә монда безнең Зәйдә яшәүче, күрмәүче, начар күрүче шагыйрәнең күргәзмәсе. Безнең эшчәнлек ул инвалидлар декадасы белән генә чикләнми, безнең гомумән ел буе бара торган эшчәнлегебез. Дөньяны ишетеп кенә кабул итүчеләр өчен китапханәдә эшләүчеләр барлык шартларны да тудырырга тырыша. Күңел җылысы концерты да шул кайгыртучанлыкның бер чагылышы.